Мусор илгията күптәне. Казанның Чуйков урамындагы бу йортта яшәүчеләргә көнкүреш калдыкларын ишек төбенә үгергә туры килә. Чөнки контейнерлар янында урын калмаган. Шүп чыгарган өчен даими түләп барган халык мондый күренештән канәгать түгел. Алар дулыкны илә беләләр, ә моны ала белмиләр алар. Мин барып даже спорлашып та биттем инде шушы хатта. Менә шушы агачта мусорлар иленеп тә кайсы вакытта. Менә халык контроле системасындагы тагын бер гариза Питрәш районы Богородское бистәсеннән әле яңа гына язылган һәм менә ул шүплек. Чыннан да контейнерларның тулы икәнен күрергә мөмкин. Аларга салырга урын булмаганга халык калдыкларын янәшәгә куеп киткән. Площадки превратились просто в свалки. Гыйнвар айында халык контроле порталына килгән мөрәҗәгатьләр 180-нән артып киткән. Иң күбе Казаннан һәм башкалага якын районнардан. Бүген халык контроле порталы өчен җаваплы аппарат вәкиле төбәк операторларыннан җавап таләп итте. Бу очракта сүз Көнбатыш зона, ягъни УК ПЖКХ оешмасы турында бара. Каждое обращение поступает, и при том же оно сопровождается звонком. Шүп шарының вакытында чыгарылмау турында халык безгә шалтыратып кына калмады, килеп тазарланды. Бу мәсьәләләрне хәл итү өчен ни генә эшләмәдек. Шүпнең вакытында чыгарыламы икәнен белеп торыр өчен сезгә аны аерым контрольгә алырга тәкъдим итәм. Сез бит үзегез чыгып, шүп шарны алып киткәннәрме, юкмы икәнен карап кайта аласыз. Надо немножко болеть хотя бы за свое дело. Бу проблема Казаннан читтә районнар өчен дә актуаль булып чыкты. УК ПЖКХ бу ада да шүпне вакытында чыгармый ди район җитәкчелеге. Безнең инде моны быел килеп чыкты дип әйтеп була. Хәзерге көнгә безнең перевозчик көндә контейнерны площадкаларны бушатып тормый. Әмма ПЖКХ идарәче оешмасы мондый гаепләүне инкар итә. Без контейнер мәйданнарыннан калдыкларны көн сайын алып китәбез. Әгәр дә машина килмәгән икән, димәк сәбәбе булган. Я кире алмаган, я юл кардан чистартылмаган була. Әмма барлык урыннарга да график буенча киләләр. Шушы урында сөйләшү аздан гына бәхәскә күчмичә калды. Бүген утырышта без инде уртак фикергә килелмәдек. Алар ягыннан әйтеп киләләр, көндәлек чыгарыш алып бара дип. Ләкин безнең информациялар буенча инде безнең көндәлек контейнерларны чистартмалардан сәбәпле ул контейнерлар переполняется дип инде хәзер контейнерный площадкага халык мусорны ыргыта инде. Төбәк операторына шүп чыгару графигын яңадан төзергә һәм килгән мөрәҗәгатьләрне кабат карарга кушылды. Хәл итәсе тагын бер проблема Апас районындагы полигонга кагыла. Безнең район өчен проблема булып тора. Бүген көндә безнең полигон наполняемость буенча ул зур степень алып тора инде. Хәзерге вакытта безнең районга күрше районнардан алып киләләр. Ул Верхний Сон районынан, Зинадовский районынан. Шуңа күрә полигон тагын да тизрәк тулылана бара. Тагын бер мәсьәлә, кайдадыр калдыклар айга 4, кайдадыр 3 кенә тапкыр чыгарыла. Түләвен ике район халкы да бер төрле түли. Бүген төбәк операторларыннан моның сәбәпләрен дә сорадылар. Бу елдан Татарстанның 3 районында теркәлгән, әмма моңа кадәр ПЖКХ белән килешү төземәгән һәм шүп чыгарылган өчен түләмәгән кешеләргә квитанциядә өстәмә сумма киләчәк. Сүз Лаеш, Кукмара, Казан халкы турында бара. Аларның гомуми бурычы миллионнар белән исәпләнә. За 2022 год 2022 елда шүп чыгарган өчен 96% акча җыйдык. Октябрьдә бер тапкырда түләмәгән кешеләр исемлеген алдык. Онда 24 мең кеше бар. Аларның гомуми бурычы 138 миллион сум. ПЖКХ оешмасы халык әҗәтен түләсен өчен 3 ай дәвамында бурычлыларга пени өстәмәскә вәгъдә итә. Шулай ук утырышта күтәрелгән тагын бер мәсьәлә яшел калдыклар. Тиздән язгы чор, бакча эшләре башлана. Бакчадан җыелган шүп-чар каты көн күреш калдыгы түгел дип, төбәк операторлары аны чыгарудан баш тарта. Халыкка нишләргә соң? Якын арада бу мәсьәләгә аңлатма бирү бурычы куелды. Это вот особенно характерно, как вы говорите, для окрестностей города Казани. Бу бигрәк тә Казан яны бистәләре өчен мөһим. Яшел калдыклар өчен аерым савытлар кирәк дисәгез, анда контейнер мәйданы ясау өчен дә урын табу авыр, җир кыйммәт тора. Тик халыкта бит калдыкларын кая да булса ташларга тиеш. Без шул рәвешле кешеләрне тупикка кертәбез. Анда ярамый, монда ярамый, кая ярый. Төбәк операторы моның өчен аерым килешү кирәклегенә басым ясый. По отдельному с администрацией. Киләсе утырышка кадәр барлык сорауларга җавап әзерләргә кушылды. Рания Абдрахманова, Роман Фенин, Яңа гасыр каналы.